Тата хадис 602 хадис ган Сәлман әл-Фариси марфуан. Сәлман радиаллаһу анху әл-Фариси хәбәр итә. Бәрәкәту фи сәләс. Өч нәрсәдә бәрәкәт бар дип әйткән пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Беренчесе әл-җамаа. Ягъни җәмәгатьтә гел бәрәкәт. Шуңа күрә гел җәмәгать белән булырга кирәк. Гел җәмәгать белән булырга кирәк. Нинди җәмәгать белән? Дөрес җәмәгать белән. Икенчесе вәссәрид. Вәссәрид бу ипи туралган итле аш. Ипи туралган итле аш, ягъни пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям моны ярата, ягъни ит белән пешкән шулпа, ит белән пешкән шулпа, теге бәрәңге дә түгел, ни дә түгел, ит белән пешкән шулпа һәм шул шулпага пәйгамбәребез ипи турый һәм шул сәрид, сәрид була. Э, бәрәкәт монда. Ва өченчесе вассухур. Һәм инде без мондый хәдисләрне алдык. Өченче нәрсә, иртә белән әгәр уразага керергә ниятләгән кеше иртә белән сухур ашау. Шуңа күрә сухур, сәхәр ашау, сәхәр ашау, ие. Шуңа күрә сәхәрне никадәр йокың килсә дә, торып әз генә булса да ашарга тырышырга кирәк. Чөнки анда бәрәкәт. Чөнки анда бәрәкәт. Кайвакытта бер-ике кисәк ризык кабып куясың, бер-ике йотым су белән. Көне буе аш килми, көне буе көч-куәт сизәсең, чөнки сәхәрдә бәрәкәт. Сәхәрдә бәрәкәт. Ләкин шуңа күрә менә без бу хәдисләрне ни өчен укыйбыз? Ни өчен укыйбыз без бу хәдисләрне? А, кем әйтә? Иң беренче. Тормышка ашырыр өчен. Шуңа күрә менә без без буларны укучы, тыңлаучы, шулай ук онлайн тыңлаучы, менә бүген алдык 10 хәдис, 7 хәдис, 5 хәдис. Шуны иң беренче тормышка ашырырга кирәк. Әгәр без бу хәдисләрне тормышка ашырмасак, беренчедән моның файдасы булмаячак. Икенче, бу файдалы гыйлем булмаячак. Икенчедән, икенчедән ул күпмедер вакыттан соң, ике атна, өч атнадан соң онытылачак. Әгәр дә бер тапкыр тормышка ашырдың икән, ул а? Әйе, тормышка ашырдың икән, ул инде синең исеңдә калачак. Һәм инде шулай ук син нәрсә, үзеңнең гамәлең белән сөннәт таратасың. Шуңа күрә менә бу хәдисне укыдык, мәсәлән, шуңа күрә ашап карагыз. Ипи белән, ит белән шурпа пешерегез дә, шуңа ит турап ашап карагыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйтте бит, анда бәрәкәт дип. Ярый. А? Әйе. Аллаһу алем.